Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar. Müslim televideniyesi o'zining topshiriqlarini boshli studiyada men Rimma Afzalova. Bugungi topshiriqlarning tartibi bilan tanishamiz. Bir necha minutdan efirda otna voqealar, chiqarilishda siz o'zib boruvchi otnaning muhim voqealari bilan tanishirsiz. Otna voqealar chiqarilishidan so'ng huquq alifbosi sahifasi qissalarida shiratdagi topshiriqni taqdim etamiz. 20 sena bo'lgan topshiriq odatdagicha sizning xotlar bo'yicha tuzildi ham programmamiz oxirida O'rozmat madaniyat yurtida Sormon rayoni o'zishganlari taqdim etgan konsert programmasidan birinchi bo'lakni taqdim etamiz. Ko'ngilli olqishlar sizga. Qayda, qayşan, нәрсә? Атна вакыйгалар чыгарылышы шушы сорауларга җавап эзли. Студияда Лейла Ялалова исәмсез. Атна вакыйгалары хакында кыскача. Ашау өчен яшәмибез, яшәү өчен ашыйбыз. Мөслимдә балаларны тукландыру проблема булудан туктар кебек. Светодиодлы лампалар яктылыкка, нурга илтә. Күбрәк яктырт һәм азрак түлә. Хәбәрчеләребез Мөслимгә яңа лампалар куючылар янында булып кайтты. Мөмкинлекләре шикләнгәннәр. Бу рухлары шикләнгән дигәнне аңлатмый. Инвалидлар уңкынлыгы бара. Урамнар, безгә юл бирегез. Ишек алды спартакиадалары дәвам итә. Балык кап, боз өстендә ялтырап ят. Боз әле ныгымаган чакта кышкы балыкчылыкның фаҗигага китерәсен көт. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Атна башында район советында узган планлаштыру утырышында район яшәешенә кагылышлы барлык мөһим мәсьәләләр дә каралды. Алар арасында балаларны тукландыру темасын аерып күрсәтергә кирәк. Әлеге тема узган атнаның киңәшмәләрендә дә еш күтәрелде. Һәм аның әлеге теманың актуальлыгы юкка түгел. Чөнки октябрь аенда мәктәпләрдә балалар бакчаларында тукландыруның торышын тикшерү максатында махсус комиссия эшләде. Комиссия җитешсезлекләрне дә ачыклады. Тема буенча Мөслим телевидениесенең узган атна чыгарылышында видеоматериал да дөнья күрде. Бу атнаның дүшәмбе планлаштыруында исә балаларны тукландыруга кагылышлы үзгәрешләр бәян ителде. Проблемаларны хәл итүнең нигездә ике юлы бар. Беренчесе аларны факт буенча яки чиратка салып хәл итү. Әйтик, кайдадыр ниндидер кыенлыклар барлыкка килә, өлгереп җитә, һәм син аларны батырларча җиңеп чыгасың. Икенчесе алдан фаразлый белүне, тирән планлаштыруны һәм эшне нәкъ менә план нигезендә алып баруны сорый. Һәм без бүген халык хуҗалыгындагы шактый катлаулы һәм көн саен күреп очрап торганлыктан ияләшелгән, ниндидер дәрәҗәдә канунлаштырылган проблемаларның комплекслы шешелешен күрәбез. Яңача яшәргә өйрәнү, кешеләрне сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү, яшеллек булдыру. Булар көнендә генә хәл ителә торган, бер генә юнәлешне күздә тоткан мәсьәләләр түгел. Мәгариф учреждениеларында балаларны тукландыру мәсьәләсе дә беренче карашка күренгәнчә гади генә түгел. Үсеп килүче буынны эшкә өйрәтү, организм өчен файдалы туклану продуктлары белән тәэмин итү, менә шушы комплекслы шешелешләрнең бер өлеше. Максат дип куйдык бу эштә система оештырырга дип. Шул сәбәпле бүгенге көндә балалар бакчасында да, мәктәпләрдә бер айлык бүгенге көндә эшләнелде меню. Бер айлык меню, бу стандартный типовой меню. Без инде моны куйдык, бөтен район буенча бу бер төрле. То есть монда разница юк. Мөслимдә дә, Татбүләрдә дә, Үрәзмәттә дә, яисә Байыкта да бер төрле ризык ашалырга тиеш бүгенге көндә. То есть монда балаларның сәламәтлегенә зыян килергә тиеш түгел. То есть балалар бу ашаганнан алар только файда гына алырга тиешләр.
Икенчесе инде менә какой-то некий внутренний контроль булырга тиеш. Кайчагына кирсәк тә, ата-ана керәме аңа, җирлек башлыгы керәме, яисә бала үземе, ул һәрвакытта белеп торырга тиеш. Нәрсә бүген аңа пешерергә тиеш, нәрсә уйлашырга тиеш. Район мәгариф бүлеге начальнигы Ларис Бариев тагын бер тапкыр комиссия эшчәнлеге нәтиҗәләренә тукталып, алар буенча күрелгән чаралар турында сөйләде. Ларис Хамбалович балаларны ашатуга тотылган чыгымнарны һәм айлык түләү суммасын детальләштерде. Киләчәктә ашатуны хакын төшерү максатыннан һәр мәктәпкә, балалар бакчаларына, мәктәп янында тәҗрибә участокларында күп итеп яшелчә җимеш үстерү, аның сыйфатлы итеп саклап чыгу тиеш дип әйтелде тагын кат. Бүгенге көндә 24 көн алсак 362 сумлык айга акча тотыла бер балага. Шуның инде 15 сумнан бүген где-то 15 сумнан булачак бер көнгә бер балага. Шуның йөздә менә бу 24 көнне 5 сум хөкүмәт бирә торган 50 тиңгә тапырласак 2 сум була бюджеттан. Һәм кала безнең 230 сум акча. Монда инде керә безнең шушы мәктәп үстергән яшелчә җимеш һәм инде ата-аналарның җыела торган акча. Менә шуның нинди соотношение була киләчәктә безнең аңлатырга тиеш ата-аналарга мәктәп, балалар бакчасы матур иттереп җәйкене үзенә үстерә икән. Ата-аналарның инде җыя торган суммасы бермә-бер ким булачак дип аңлатасым килә сезгә. Аңлашыла, әгәр мәктәп яны участогы булып, аларда мул итеп яшелчә, җиләк-җимеш үстерелгән очракта һәм бу яшелчә, җиләк-җимеш балаларны ашатуга тотылса, ашау өчен түләү суммасының ата-аналар түләргә тиеш өлеше азрак булачак. Моның икенче ягы да бар. Бу балаларга хезмәт тәрбиясе бирүгә дә зур этәргеч. Әлбәттә, куелган хезмәт һәм балаларның туклануы арасында дифференциальлек булырга тиеш. Әйтик, җәйге чорда мәктәп яны участогында күбрәк эшләгән баланың гаиләсе ашату өчен башкаларга караганда азрак чыгым чыгара. Мәктәп яны тәҗрибә участогыннан мул итеп уңыш алучы мәктәпләр бар. Алар нигездә авыл мәктәпләре. Район үзәге мәктәпләрендә бу проблеманы хәл итәсе бар әле. Мөслим урта мәктәбенең участогы бөтенләй юк. Лицей белән гимназияныкы җитәрлек түгел. Район башлыгы бу проблеманы хәл итү юллары һәм планнар белән таныштырды. Участоклар буенча әйтелде, авылларда безнең инде олы проблема юк. Олы проблема юк, тәртипкә китереп моны нормаль рәвештә эшләргә кирәк була. Мөслимгә килгәндә мин уйлыйм, бүгенге көндә менә минем фикер шундый, тагын фикерләшеп бетерәбез. Икенче мәктәпнең бүгенге көндә участогы юк, без анда бүгенге көндә спорт площадкасы әзерлибез. Шушы ике мәктәпкә менә хәзер инде үзегез күреп киләсез, эшләп киләсез. Безнең инде эшлисе эшләребез яздан калды. Анда мини футбол площадкасы куярга ниятебез бар, искусственный покрытие белән баскетбол и практически шул ике мәктәпкә һәм шушы якын тирәдәге балаларга уйнарга бер мәйдан формасында әзерләргә дигән фикеребез бар инде. Монысы бер. Икенчесе, лицейның җирлеге тоже бүгенге көндә әзрәк булу сәбәпле, инде анда ул бар бер үзәк булу сәбәпле, может быть, анда бүгенге көндә нидер парк оештыру кирәктер, может быть, башка төрле вариантны уйларга кирәктер. Гимназия җирлеге буенча безнең бу менә нигә башына карасак, ул кооператив башлыгы менә шуны полностью яңа микрорайон зонасы карасак, практически безнең анда җыелып, бүген футбол, хоккей, башка уйнарлык урын шуннан аннан башка юк. Уйлагыз, фикерләшегез, минем фикер шундый, минем тәкъдим шундый, ул җирлекне, ул территорияны полностью менә шушы зонага спортивный комплекс итеп эшләргә кирәктер. Менә анда без хәзер балалар мәйданчыгында куябыз, футбол анда уйнарлык мөмкинлек бар, хоккей корты бар. Ул зонаны может быть менә шушы микрорайонга как спорт площадка итеп эшләргә кирәктер. Анда кырыенда бассейн. Ашаган белми, тураган белә диләр. Мәктәпләр янында спорт корылмалары һәм спорт ял итү комплекслары барлыкка китерү әлеге мәктәпләрне зуррак күләмдәге бакча участоклары белән тәэмин итүне сорый. Һәм шушы 3 мәктәпкә мөгаен бер урын билгеләп, бер 3-5 гектар җир алып, бүгенге көндә аны нормаль рәвештә техник белән эшкәрттереп, яшелчә дә булсын, теге алмалар да булсын, башка карлаганнар да булсын, аларны да утыртып, нормаль рәвештә без бер участок билгеләп, киләчәктә бер 10-15 ел баш авыртмаслык итеп эшләргә кирәк буны инде бүгенге көндә. Социаль партнерлык төшенчәсе өлкән һәм урта буын өчен яңа түгел. Совет чорында һәр мәктәп колхозга ярдәм итә иде. Хәзердә бу тәҗрибәне торгызып җибәрү, аны заманга яраклаштыру отышлы алым. Ларис Хамбалович ата-аналарда, мәктәптә бу эшкә бердәм булып тотынырга тиеш ди.
Моны инде социальный партнерство дипме, ниндидер бер коллективный хозяйство беләнме, агрофирма беләнме бердәм договор төзеп, алар инде безгә булышалар, бездән техника белән сөргән вакытта, может инде утыртып агулау ниләре булыр. Инде без нәрсә белән булышалабыз, договор нигезендә карап, ул инде андыр табагында эшләпме, шул агрофирма что бул, взаимовыгодный булсын сотрудничество. Бик зур эш бу, киләчәктә бuna тотынсак без, монда менә бөтен звенода бергә эшләргә кирәк. Бу инде мәктәп дирекциясе, укучылар, әтиәниләр, шулай ук менә бу хозяйство, менә бу звенодан бер генә цепочка төшеп калса да, безнең бу киләчәктә эшләргә бик авыр булачак. Димәк, балаларны тукландыру мәсьәләсе хезмәт тәрбиясе бирү белән аерылгысыз алып барылачак. Элеккеге традицияләрнең кире кайтуы, аз хәрәкәтләнүчән, буш вакытларының күп өлешен компьютер һәм телевизор каршында утырып уздырган балаларны мөстәкыйль тормыш юлына да әзерләячәк. Узган якшәмбедә җирлегебездә сайлаулар узды. Михайловка авылында һәм Мөслим авыл җирлегенең Бакча сайлау округында муниципаль берәмлекләрнең вәкиллекле органнарына депутатлар сайланды. Сайлауларның торышы һәм бу уңайдан халыкның фикере белән коллегаларыбыз да танышып кайтты. Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы муниципаль берәмлекләренең вәкиллекле органнарына депутатлар сайлау буенча өстәмә сайлаулар 2 сайлау участогында оештырылды. Сайлаулар барысы 2 ачык округта узды. 1985 санлы Бакча сайлау участогында 572 сайлаучы исәпләнә иде. Бакча урамының 1-нче йортыннан алып 87-нче йортына кадәр, Кооператив урамының 1-нче йортыннан алып 223-нче йортына кадәр һәм Пушкин урамының 1-нче йортыннан алып 31-нче йортына кадәр. 1985 санлы Бакча сайлау участогы рәисе Илзир Мадяров сайлаулар барышы белән таныштырды. Сайлаулар матур итеп оештырылды. Халык матур итеп йөри. Чөнки соңгы араларда инде безнең районыбызның да һәм инде республиканың да халкы сәясәтебезгә битараф түгел. Хактан да үзәк китапхана бинасына урнашкан сайлау участогына гражданнар иртәнге 8-гә үк килгән иде. Сайлауга беренчеләрдән булып килгән Әнисә Пагылаева райондашларын бу мөһим вакыйга белән тәбрикләде. Яхшы эшләсеннәр, халыкка нык хезмәт итсеннәр, мөслимебезне тагын да ныграк матурласыннар, яхшырак иттереп байытсыннар. Иртән иртүк менә шулай йөгерә сайлауга килдек. Бик әйбәт каршы алдылар. Сайлауга килүче гражданнар өчен чәй табыны да әзерләнгән иде. 1985 санлы Бакча сайлау участогы үз эшен кичке сәгать 8-гә кадәр дәвам итте. Михайловка авыл җирлегенең 2003 санлы сайлау участогына 75 сайлаучы килергә тиеш булып, шуның 66-сы, ягъни 88% тавыш бирде. Аларның икесе өчен бу тәүге сайлау. Сайлау бюллетенында 2 кандидат күрсәтелеп, аның берсе Исламов Роберт Хөҗҗәт улы, икенчесе Игенче авылыннан Баһаутдинов Мәхмүд Миннәхмәт улы. Участок сайлау комиссиясе рәисе Дилия Хөснеева әйтүенчә, сайлаучылар активлык күрсәткән. Төшкә кадәр инде аларның шактый өлеше тавыш биреп өлгергән иде. Форсаттан файдаланып, сайлауга килүчеләрдән авылның тормышы белән кызыксындык, яшәү шартлары хакында да сораштык. Михайловкада яшәүче пенсионер Василий Ларчев бар нәрсәдән дә канәгать. Вода есть, газ есть, свет есть, все у нас нормально. Вот. Пенсию регулярно дают нам, вот примерно. Я уже 16 лет на пенсии. Пенсионер Фәхрлегаян Нуриев бу сайлауларга бик зур өметләр баглый. Яңа депутат эшсезлек проблемасын чишәр һәм авылга яшьләрне җәлеп итәр дип өметләнә. Моннан тыш пенсионерны тагын бер проблема борчый. Авылда магазин юк. Шуны белән халык бик интегә. Россиядән китереп иткән булалар, күргән чагында күрәләр, безне күрмәгән чагында күрәлмәй. Гел постоянно эшләтергән бер магазин булса да начар булмаса я. Сайлау нәтиҗәсендә авыл җирлегенә депутат итеп Исламов Роберт Хөҗҗәт улы сайланды. Теманы дәвам итәбез. 1 декабрьдә үткән сайлау нәтиҗәләре дүшәмбе көнне район советында узган планлаштыру утырышында игълан ителде. Сайлау нәтиҗәләре белән территориаль сайлау комиссиясе рәисе Марсель Әхлиев таныштырды. Аның чыгышын тәкъдим итәбез. Сайлаулар барысы 2 ачык округта узды. Тавыш бирүләрдә мөслимләр актив катнашып, үз гражданлык бурычларын намус белән үтәделәр. Әйтеп үтәргә кирәк, 2 сайлау округында 3 кандидат теркәлгән иде. Барлыгы 647 сайлаучының 518, ягъни
80% сайлауда катнашты. Округлар буенча Мөсим авыл җирлегенең беренче округында 572 сайлаучының 450-се, ягъни 79% тавыш бирүдә катнашты. Мөсим авыл җирлеге советына депутат итеп Сахип Гараев Ришат Мөхәззәулы сайланды. Михайловка авыл җирлегенең 6-нчы округында 75 сайлаучының 66-сы, ягъни 88% катнашты. Михайловка авыл җирлеге советына 2 кандидат теркәлгән иде. Депутат итеп Исламов Роберт Күзәхметович сайланды. Сайлау участокларында җәмәгать хәрәкәтләренең күзәтүчеләр, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре катнашты. Иң мөһиме сайлаулар гадел, закон бозуларсыз үтте. Сайлауларны тиешле дәрәҗә үткәрүдә катнашкан авыл җирлекләр башлыкларына, сайлау участоклар комиссияларына, полиция хезмәткәрләренә һәм билгеләнгән күзәтүчеләргә зур рәхмәтне җиткерәсе килә. Бүген дә районыбызда берничә вакыйга булды, шулар хакында коллегаларыбыз сөйли. Җирлегебездә өмәләр дәвам итә. Бүген Мөслим зиратында өмә оештырылды. Биредә төрле оешма предприятиеләр көче белән чаганнар, карт агачлар киселде. 20-дән артык оешма чыкты. Инде әле бүгенге белән генә тукталыр дип уйламыйм, чөнки инде монда үзегез күрәсез, ничә еллар буена бу чаганнар үсеп, хәзер үтәрлектә түгел, чыгарлыкта түгел. Шул сәбәпле башта бер атна алдан, бер атна дәверендә дорожный службаның трактор эшләде. Инде кайда менә трактор кирәлми, бүгенге көндә без аны кул белән эшләйбез. Райондашларыбызның өмәгә күмәк көч белән тотынуы куандыра. Балта, пычкылар белән коралланган ир-егетләр бер көн эчендә шактый күп эш башкарды. Бу бер көндә генә бетә торган эш түгел, ел дәверендә моны эшләргә кирәк була. Менә инде төп максат кадәр менә шу кышта, әле олы карлар киткәнче, азрак эшләргә, инде анасын яздан эшләрбез дип уйлыйм. Инде анасын көзгә тагын чыгасы була. Монда нидер аерым чакыру кирәкмидер. Һәрбер теләгән кеше килеп, үзенең туганнар тирәсен буласымы, яисә башка тирәләрне булып, килеп җыештырып китсә, үзебезнең шушы җирлектәге зиратыбызны без тәртипкә китеребез дип уйлыйм. Бүгенге өмәдә яшь гвардиячыларның активлык күрсәтүе сөендерде. Алар яшьтәшләрен дә үзләренә кушылырга чакырды. Бик электән үк зияратларны өлкәннәр сисапта дип әйтәләр, ләкин без бу төшенчәгә каршы килеп, бүген зияратка яшь гвардиячылар бергә өмәгә чыктык. Шушы ук өмәдә булган көннәрдә мәктәп укучылары һәм һөнәри училище студентлары катнашып килде. Шулай ук мен алдагы көннәрдә узачак өмәләргә яшьләрнең иҗтимагый оешмаларында йөрүче яшьләргә өмәгә чакырып калам. Мөслим зиратында өмәләр әле дәвам итәчәк. Мәңгелек йортыбыз барыбыз өчен дә уртак. Һәр кеше дә күңеле җитеп, бу изге эшкә кушылыр дип шанабыз. Бүген Михайловка җирлеге өчен дә зур вакыйга булды. Мәгълүм булганча, 1 декабрьдә Михайловка авыл җирлегенә депутат сайланган иде. Бүген биредә авыл җирлеге сессиясе узды. Анда район башлыгы, район советы рәисе Рамил Муллин катнашты. Көн тәртибенә 2 мәсьәлә куелды. Беренчесе 1 декабрьдә узган өстәмә сайлау нәтиҗәләре турында, икенчесе Михайловка авыл җирлеге башлыгы сайлау турында. Яшерен тавыш бирү юлы белән сайлау нәтиҗәсендә Михайловка авыл җирлеге башлыгы итеп Исламов Роберт Хөҗәтулы сайланды. Бүген районның террорга каршы көрәш комиссиясе район эчке эшләр бүлеге белән берлектә берничә балалар учреждениесендә һәм район үзәк хастаханәсендә тикшерү үткәрде. Кеше күп йөри, күп була торган әлеге объектларда муляж шартлаткычлар куелырга тиеш иде. Бәхеткә күпләр уяулык күрсәтте. Тикшерүләрдән күренгәнчә, Мөслим лицейны террорга каршы көрәш комиссиясе беренче генә тапкыр тикшерми. Шунысы сөенечле, әлеге коллектив мондый чараларда һәрвакыт уяулык күрсәтә. Бу юлы да шикле егетне ишек төбендә үк тоткарладылар. Мөслим гимназиясына да үтә алмады террорчы. Һәр ике мәктәптең дә тиешле документлары да тәртиптә иде. Үзәк хастаханә бинасына исә егетебез тоткарлыксыз үтте. Пакетны утыргычта калдырып чыккан егеткә игътибар итүче булмаса да, комиссия кергәнчә хастаханә коллективы шикле пакет турында полициягә хәбәр иткән иде инде. Район эчке эшләр бүлегендә янгын сөндерү части хезмәткәрләре дә санаулы минутлар эчендә килеп җитте. Мондый тикшерүләр әле дәвам итәчәк. Фаҗиганы булдырмас өчен һәркемнән уяулык таләп ителә. Сакланганны саклар мондый. 5 декабрь көнне район советының утырышлар залында 2014 елга һәм 2015-16 планлы елларга Мөслим муниципаль районының бюджеты турында карар проекты буенча халык тыңлаулары үтте. Утырышны Мөслим муниципаль районының икътисад, эшмәкәрлек, бюджет, салым һәм финанслар буенча даими комиссиясе рәисе, район советы депутаты Айдар Шәйгәрдәнов алып барды. Халык тыңлауларында район советы һәм башкарма комитеты аппараты, районның муниципаль берәмлекләр депутатлары, район халкы катнашты.
Әйтергә кирәк, халык тыңлауларын үткәрү тәртибе 2нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 27нче сессиясында расланып, Авыл утлары газетасының 2013 ел 27 ноябрь санында басылып чыккан иде. Халык тыңлаулары буенча узган утырышның көн тәртибенә куелган мәсьәлә 2014 елга һәм 2015-16 планлы елларга Мөслим муниципаль районының бюджеты турында район финанс бюджет палатасы рәисе Галина Мултанованың чыгышы тыңланды. Галина Григорьевнаның 2013 елның 11 аенда бюджет үтәлешенә ясаган анализы һәм алдагы 3 елга булган бюджет буенча фаразлары исәпкә алынды. 2014 елга һәм 2015-16 планлы елларга Мөслим муниципаль районының бюджеты турында карар проектын хупларга һәм район советының чираттагы сессиясенә кертергә дигән карар кабул ителде. Сессия 12 декабрьгә планлаштырыла. Без монда яшибез проекты кысаларында урамнарыбыз яшәеше белән таныштыруны дәвам итәбез. Көннәр әле һаман да кыскара бара. Тик район үзәгендә яшәүчеләр өчен көн кыскару әллә ни зур кыенлыклар тудырмас кебек. Чөнки район үзәгендә урам утларын светодиодлы лампаларга алыштырушы башланды. Кооператив урамнан үтүчеләр күрә торганнардыр. Биредә караңгы сәгатьләрдә дә көн уртасы кебек якты. Урам утларын алыштыру эше алга таба да дәвам итәчәк. Бу эшләрнең торышы хакында Алисия Латыпова белеште. Россия гасырдан гасырга юллар проблемасы белән сугышып яши. Авылларда исә моңа су һәм яктырту проблемалары да өстәлә. Район үзәге Мөслим ни яшеллеге, ни яктылыгы белән мактана алмый иде. Шөкер, яшеллекне барлыкка китерү мәсьәләсе шишелешен табып килә. Һәм менә район үзәген яктырту буенча эштә реаль яссылыкка куелды. Бүген Мөслим авыл җирлеге урамнарын 684 багана уты яктырта. Алар билгеле бер график нигезендә яна. Урам утларын кабызу, сүндерү механизмы 24 ноктага киләнгән. Безнең инде Мөслимдә сәгатьләрне инде безнең оешма Жыл энергия сервис Мөслим шөгыльләнә. Без инде атна сайын көннең озынлыгына карап бу сәгатьләрне күчереп торабыз инде. Бүген көндә мәсәлән ул сәгать 16:30 30 яна, кичке 12:00 сүнә. Кабат ул иртәнге сәгать 7:30 яна да 8:00 хәтле эшли утлар яна инде. Бүген район үзәгендә багана утлары светодиодлы лампаларга алыштырыла. Әлеге эшләр Татарстан Республикасы торак пунктларында урам яктырткычларын камилләштерү федераль максатчан программасы кысаларында башкарыла. Светодиодлы лампаларны Әлмәт шәһәренең радиоприбор заводы алыштыра. Наши светильники, мы производим их на армейском заводе радиоприбор. И в основном по Татарстану и по предприятиям Татарстана устанавливаем. Уже во многих предприятиях установлены, и в районах, райцентрах. Сами производим, сами устанавливаем. Да. Сейчас вот устанавливаем на улице Гагарина. И по плану, как у нас установка должна завершиться, в принципе, в этом году. 286 светильников должны установить мы. Бүген кооператив һәм Гагарин урамнарына светодиодлы лампалар инде тулайым куелып бетте. Әлеге лампалар электр энергиясын куллану буенча күпкә экономияле. Безнең обычный светильниклар, алар дрел 250 дип атала. 250 менә ала бер светильник урынына бүгенге көндә 6 светильник куеп була. Светодиодный светильникларның аларның потребляемый мощностьлары 40 Вт. Шуңа күрә 6-ны 4-кә тап карасаң 240 була. Шушы укыш район үзәгенең Пушкин, Тукай, Вахитов, Банк, Октябрьский, 1 май бакча урамнарында һәм Сугышчан һәм Хезмәт даны мемориаль комплексында башкарылачак. 286 лампаның күпмедер өлеше искеләрен яңага алыштыру өчен, бер өлеше яңа урыннарга кую өчен тотылачак. Кооператив Гагарин урамнары төннәрен инде көлеп тора. Чагыштырып карау өчен без Мөслимнең элеккегечә яктыртылган урамнарына да күз салырга булдык. Бу кадрлар агымдагы атнада кичке сәгать 5-тән соң төшерелде. Мөслим сәнгать мәктәбенә йөрүче укучылар өчен багана утларының булмавы шактый кыенлыклар тудыра. Кооператив урамы белән әйләнгеч юл киселешендә иртә һәм кичен җәяүлеләр өчен җиңел түгел. Киләчәктә мондый участокларда игътибардан читтә калмас ди җаваплы хезмәт вәкилләре. Атна вакыйгалар чыгарылышын реклам блогыннан соң дәвам итәбез. Бездән аерылмагыз. Район сугышы, Авыл тормышы, бүгенге вәзгыять, экология, юридик мәсьәләләр, авыл хуҗалыгы һәм башка актуаль проблемалар. Барысы да бергә җитте. Авыл утлары. Ә син язылдыңмы әле?
Доммебель кибеты төрле төрдәге җиһаз тәкъдим итә. Киң ассортиментта кулай бәядән кухня, йокы, балалар бүлмәләре өчен гарнитурлар, шкаф-комодлар, өстәл тумбалар, рассрочкага алу мөмкинлеге бар. Җиһазны Альфа-банк, Русский стандарт, Home кредит һәм ОТП банк аша кредитка алырга була. Кибеттә булган җиһазны көнендә илтәбез. Заказ буенча мебель 3-4 көн эчендә кайта. Заказ буенча үлчәм алу бушка, җиһазны җыю мөмкинлеге бар. Доммебель кибетләре элеккеге базар территориясендә һәм Магнит кибетенең 2нче катында урнашкан. Доммебель кибетләренә рәхим итегез. Җирдә кеше барлыкка килә алсын өчен озак вакыт кирәк булды. Бүген без бик акрынлап, ләкин интенсив төстә үзебезнең ялгыш адымыбыз аркасында шартлап ябылачак капкын куябыз төсле. Озак вакытлар без үзебезне табигатьнең хуҗасы итеп тойдык. Төньяк Боз океанын телгәләдек, мәңгелек бозны реттек. Елгалар агышын кире бардык, сазлыкларны киптердек, әрәмәләрне юкка чыгардык. Нәтиҗә шул. Галәм киңлекләрен иңләүче бәләкәй генә яшел шарда бүген кеше эшчәнлегенең кара тамбасы калмаган урын табу кыен. Без утырган ботак менә-менә сынып төшәргә тора. Быел без табигатьтән күпме алынган, шул кадәр кире кайтарырга дигән принципның гамәлгә ашуын, бай һәм сәламәт флорасы, фаунасы булган планетаны күрергә өметләнәбез. Моның өчен безгә кулга-кул тотынып эшләргә кирәк. Декабрьдә коррупциягә каршы көрәш көне билгеләп үтелә. Бу датаның әһәмияте зур диләр аны уйлап табучылар. Ул халыкка коррупциянең зыяны хакында тагын бер кат искә төшерү, аннан котылу юлларын бергәләп эзләү өчен кирәк. Коррупциягә каршы көрәш киң масштабларда алып барылса да, әле көтелгән нәтиҗәләргә ирешелде дип әйтеп булмый. Коррупциядән ничек котылып була? Чаралар нәтиҗәлеме? Коллегабыз Ләйсән Сабирова райондашларыбызга әнә шундый сораулар белән мөрәҗәгать итте. Аларның фикерләрен бергәләп тыңлыйк. Sizin korrupsiya очракларына юлыкканыгыз бармы? Юк иде әле. Мин андай масштабта кеше түгел. Аның өчен белмәйм, бер көнгә акча биргәнме, юк, алганмы юк. Телевизордан күрсәтәләр, болай сораган юк. Юк, алай юк инде, дип әйтим инде. Өйгә кергәннәре юк. Ну, кергән инде предлагать иткән әйберләрне алганым юк. Но без теге информацияны алып торгач инде, ул ниләрдән сакларга тырышабыз, менә дөресен әйткән вакытта инде. Үзем алай лично очрашканым юк инде. Үзем дә эләккәнем юк, алай күргәнем дә юк, белгәнем юк. Бар инде ул күренеп тора. Мәсәлән? Мәсәлән, дигән алай торган пока безнең закудиде илдә. Коррупция очракларына симдә юлыкканым юк, но башка җирләрдә андай очраклар бар дип беләм. Медицина өлкәсендә бик нык андай коррупция очраклары бик еш очрый дип беләм инде мин. Мин үзем мәгарифтә эшли торган кеше, мәгариф системасында андай очракларны мин белмим. Алай үземне сталкивать иткәнем юк. Дусларыгыз, туганнарыгыз андай очракка юлыкканнары бармы? Юк, юк аның. Без чистый народ, алай белмәйм. Аның шәһәрдә йөргәнебездә. Но безнең якын тирәдә генә күршеләрнең дә андай нигә очраганы юк инде, безнең туганнарның да юк инде. Юк, ишетмәдем. Андый ниләр белән. Бәлки бардым, но минем үземә инде алай теге менә шундый коррупция очрагына шул кадәр андай акча сорадылар, әйбер сорадылар дигән әйберне ишеткәнем юк, конечно, но шәһәр җирендә андай әйберләр бар. Безнең өстендә мин андай бер бик кулаш җәйгән чәчәк аткан дип ул кадәр әйтмәс идем инде. Коррупция очракларына вакытлары булгалый инде. Коррупция төшенчәсен сез ничек аңлыйсыз? Коррупция шул взяточность нинде? Ришвәт бирү керә торгандыр инде. Һәм шул ук вакытта сине алдап икенче бер предлагать итү очраклары булырга мөмкин инде. Ну, җинаятьчелек белән җитәкчелекнең идарә эшләренең берләшүне әйтәм инде, бергә тоташу. Шул дип билем. Белмәйм бит. Менә сезнеңчә коррупциягә очрагач, хукук саклау органнарына мөрәҗәгать итү файда китерәчәкме? Әлбәттә, китерәчәктер дип беләм, чөнки инде без теге моя милиция меня бережет дигән принцип буенча яшибез, алар безне сакларга якларга тиешле кешеләр бит инде. Шуңа һәр вакытта әгәр дә андый очраклар булса, инде мин
милиция органнарынан, хокук саклоо органнарына мөрәҗәгать итәргә киңәш итәрем, башка кешеләргә дә, әгәр дә бу очрактан очрашкан кешеләргә инде. Sen kim bilgen indi? Benim anda öyle şagırlayan yok. Avuldan geldim ben. Үз хокугын якларга кимгә дә булса бит инде обращаться итәргә кирәк була бит инде. Шулай булгачтын. Юкка гына аларга кеше бит инде мөрәҗәгать итми инде. Ышанабыз инде аларга. Аларга ышанабыз. Кимдер безнең хокукны якларга тиеш бит инде. Ну, файда итәргә тиештер инде. Кеше үзелеге икән обращаться итәргә тиештер дип уйлыйм. Көрәшер өчен нинди чаралар күрергә кирәк сезнеңчә? Аның өчен законны алыштырырга кирәк. Бу тема уңайыннан күңелле яңалыкта хәбәр итәбез. Коррупция журналист күзлегеннән дип исемләнгән республика күләм бәйгедә Авыллар газетасы 2нче урынга лаек булды, ә Мөслим телевидениесе җиңүче дипломы белән бүләкләнде. Бүләкләү тантанасы кичә Казанда үтте. Анда Мөслим матбугат үзәге директоры Мөдәмил Әхмәтов катнашты. Инвалидлар уңкөнлеге бара. Уңкөнлек кысаларында мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбыз өчен төрле чаралар, спорт бәйгеләре, кул эшләреннән күргәзмәләр оештырылды. Физик мөмкинлекләре чикләнгән булып та, язмыш сынауларына бирешмәгән, күңел көрлеген саклап кала алганнарның тормышы зур батырлыкка тиң. Шундыйларның берсе Иске Карамалы авылында яшәүче Илүсә Хамматуллина турында коллегаларыбыз сөйли. Илүсә Хамматуллина 1973 елның 22 сентябрендә дөньяга килә. Көләч йөзле башкалардан берни белән аерылмаган, тупырдап торган саубыйга язмыш ни язганын әле берәү дә белми. Мәктәптә укыганда аяклары авырта башлагачта, башта әллә ни игътибар бирмиләр. Үтәр әле дип шаналар. Тик авырту көннән-көн көчәя бара. Илүсә аякларына баса алмый башлый. Бу вакытта кызга ни бары 19 яшь була. Ну, без барып күрендек тә, күренгәннән соң алай зыянны әйбер күренми дигәннәр иде. Шулай узак йөри, 96 елда мине аны сынау ныклап сыный башлады инде. Ике аяксыз булып калдым, постелда калдым мин. Ел ярым диярлек постелда яттым. Аннан үй эчендә урындык итеп йөрдем, аннан коляскада йөрдем, аннан култык таяклары белән йөрдем. Сөякләрем минем ничек йомшак ашала торган сөякләр. Кальцийлар җитми минем организмда. Шунлыктан минем сөякләрем буын ширинде. Башта менә шул минем уң аягымдагы буын шул ул келт итеп кенә чыгып киткән минем. Без аның сеңгәре тартылгандыр да узакка бара дип йөргәнек. Без сразу даруханәгә дә бармадык инде нигә. Күренергә. Менә шуннан ул минем үлчәгәндә аягым уже чыккан булган, чыгып кире утырган булган. Яңадан ул бер кирип бер чыгып йөргән. Урын өстендә калса да төшенкелеккә бирелми Илүсә. Китаплар укый, вакытлы матбугат белән танышып бара, шигырьләр яза, чигү-чигә бәйләм бәйли. Кайчанда булса бер аякка басармын дигән өмет яшәтә кызны. 2010 елда Илүсәнең иң зур хыялы тормышка аша. Кыз аякка баса. 2009 елда инвалидлар еллыгында миңа бәхет ачкычы килде. Ясалма аяклар кую өчен районга 3 кеше кандидат бирелгән иде. Шуның берсенә мин кирдем. Шуннан соң мин Казанда беренче аягыма сустав куйдырдым. Инде ул чагында әле мин сул аякта билгеләнгән икәнен белмәгәнем, уже минем сул аякта да билгеләнү булган икән. 2009 елда Казанда ясалма суставлар куйдырдым. 2010 елда инде тагын ясалма сустав Ленинградта куйдырдык. Бу бик авыр булды. Тик аякка басып үз аякларында йөрүенә сөенеп туя алмаган, машина йөртү хокукын алган, намаз укырга өйрәнгән Илүсәне язмыш әле тагын сыный. Аягын тездән сындырган Илүсәгә язмышы алдында башы мичә, рухы көчле булуын тагын бер кат расларга туры килә. Районнан миңа инвалидлар инде машина биргәннәр, яка машинасы. Хәзер яра мин аякларыма бастым бит. Ходаем хәзер миңа үземә тагын җиңеллек биреп мин шоферлар курсына кергән идем. Тукта, бала бу маңда сораулар бирим әле, моны да үтәләм икән дигән кебек, Ходай Тәгалә миңа тагын сынау бирде. Мин аягымны тездән сындырдым. Бу тагын да миңа икенче, өченче сынау булды. Әмма бу сынауны да мин үттем. Шоферлар курсында үткәдем. Кепслы килеш барып, компьютерда экзаменнар биреп, әтимә рәхмәт.
Илүсә апаның кулыннан килмәгән эш юк. Кул эшләре белән генә шөгыльләнми, йорт эшләрен дә башкара ул. Өйне дә көн саен үзе юып, үзе җыештырып чыгара. Күп итеп гөлләр үстерә, тәмле ашлар пешерә, мәчеткә йөри, дуслары белән аралаша. Сыйныфташлар очрашуын оештыруны да һәр вакыт аңа йөклиләр. Бүгенгесенә сөенеп туя алмаган Илүсә апа 5 вакыт намаз саен Аллаһы Тәгаләгә рәхмәт укып, үзенә һәм якыннарына сәламәтлек, гомер сорый. Мин йөргән торгач, нинди сөенечем бар микән дисәм, иртән ике аякларыма басып йөреп китәм. Кеше арасында йөрим. Чыгасы җиремә чыгам, эшләсә эшемне эшлим, җимешларымны башлыйм. Ә менә шулай да минем иң иткәнем Ходай Тәгаләгә шөкер итеп, Ходай Тәгаләгә ышанып яшәргә кирәк. Мин шушлай авырлык кичерә башлаганнан соң мәчеткә бара башладым. 2 елында мин үз-үземә сафлык, чисталыгым юктыр дип, мәчет ишеген ачып керергә кыенсындым. Әмма дә үз теләгем булгачтын, барып керү үземнән үзем сизмичә калып, мин намазлыкка бастым. Җәй көннәр инде мин яшелчәләр белән күпчелек әйберләр ясыйбыз, итәбез инде. Яз көнне шул бакча тирәсендә, ниләр янында инде чыгып, чиби кышкыртларын асырыйбыз инде. Көзгә керә, менә шу көз вакытларында инде сами көннәр дә кыска, көн кыска булса да эш күп эшләнә. Ул вакытта бәйләмнәр белән эшлим инде. Авырлыклар күргән, тормыш сынаулары белән очрашкан кеше генә игелекне бәяли беләдер. Илүсә апаның әти-әнисе дә авыр чакларында ярдәм иткән, терәк булган һәр кемгә күз яшьләре аша рәхмәт укый. Йөрәктәге шатлыкларны һич кенә дә әйтеп бетерлек түгел. Кешеләр, туган тумачаларга, авылдашларга басына да рәхмәт. Шул хәтле ярдәм иттеләр, кайсы ничек булдыралар шулай итеп. Минем басарыла бирсә дитергәннәре күрше тирәләрдә шулай кереп, күршем мәле минем Гөлүсәкәем бар, ул алар инде Гөлүсә белән Мирхабизан шул хәтле әйбәт булдылар менән. Илүсә кызымның Аллаһ юллар үтеп, катлаулы операцияләр ясап, шушы көнгә аягына басты. Аллаһка шөкер, аягында жүреп тора хәзергә. Алдагы көннәрдә дә шулай әйбәт кенә бергә яшәргә язсын. Сау сәламәт булып та, берәр җиребез аз гына авырта башласа, зарлана, сыкрана башлыйбыз. Проблемалар туса, төшенкелеккә биреләбез. Озак еллар урын өстендә ятып та, яшәү дәртен югалтмаган, тормышка мәхәббәте сүрелмәгән, өмете сүнмәгән Илүсә апаны һәрберебезгә үрнәк итеп куярлык. Рухныклыгын югалтмыйча әле тагын бик күп еллар әти-әниегез, туганнарыгыз янәшәсендә һәр туар көнгә сөенеп яшәргә язсын сезгә, Илүсә апа. И кешеләр, сезне сөйгән өчен чәчелдем дә кат-кат түгелдем. Яшәвемне кемдер бүләк дияр, кемгәдер бүләк үлемем. Юк, үлмәскәле булай җиңел генә, бирешмәскәле хәсрәткә. Юк, яшәргә, бары тик яшәргә. Сынган канат бар бит яшәргә. Сынган канат белән кошлар оча алмый, кешеләр тиеш яшәргә. Канат сынган, намус калган, намус чиста калсын кешедә. Бүләк диләр. Әйе, мин бүләк булып килдем дөньяга. Әмма тормыш бүләкләрен насип булмады шул күргә. Мин вакытсыз туып ялгыштыммы? Әллә инде соңга калдыммы? Чарасыздан сиңа дәшәм кудам. Үзгәртәсең, үзгәрт язмышны. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз өчен төрле чаралар оештырыла дидек. Шундый чараларның берсе 4 декабрь көнне Мизгел яшьләр үзәгендә үтте. Инвалидларның мөмкинлекләре шикләнгән дип әйтү дөреслеккә туры килми дә кебек. Киресенчә, алар бар көчләрен туплап, үз дигәненә ирешергә, иҗат һәм кул сәнгате, спорт өлкәсе сталары булырга сәләтле. Район инвалидлар җәмгыятендә барлыгы 300-дән артык кеше исәпләнә. Алар төрле яшьтә һәм төрле инвалидлык төркемнәренә ия. Тик аларны бер сыйфат, тырышлык һәм сабырлык берләштерә. Мизгел яшьләр үзәгендә оештырылган инвалидлар спартакиадасына 20-дән артык спорт сөюче килгән иде. Мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз шахмат-шашка турнирларында катнашты. Дартс һәм урыннан ераклыкка сикерү ярышларында көч сынашты. Һәрберсе үз алдына максат куеп, беренчелекне яуларга омтылды. Инвалидлар декадасы уңаеннан оештырылган әлеге чара мөмкинлекләре шикләнгән райондашларыбыз өчен спорт бәйгесе генә түгел, аралашу һәм үзара аңлашу мөмкинлеге дә тудырды.
шунысы куандыра, авыл җирлекләреннән дә килүчеләр бар иде. Иске Карамалы авыл җирлеге 5 кешелек команда белән катнашты. Район картлар һәм инвалидлар йортыннан да бик күп өлкәннәр килгән иде. Берничә сәгатькә сузылган бәйге нәтиҗәсендә бар катнашучылар да үзләре җыйган баллар буенча белгеләнгән мактау кагазлары һәм истәлекле бүләкләргә лаек булды. Инвалидлар 10 көнлегендәге иң зур чара 10 декабрьгә билгеләнгән. Бу көнне Мизгел яшьләр үзәгендә "Без бергә" дип исемләнгән хәйрия акциясе узачак. Акция иртәнге 9-дан кичке сәгать 4-кә кадәр дәвам итә. Акциядә катнашырга чакырабыз. Кыш җитте. Тик агым суларда әле боз катлама җитәрлек түгел. Балык тотам дип җитәрлек калынлыкта булмаган бузга кереп, үз гомерләрен куркыныч астына куючылар саны республикада шактый. Үзәк мәгълүмат чараларыннан кешеләрнең боз астында калуы турындагы хәбәрләрне әледән-әле ишетеп торабыз. Агым суларда боз катламы юкка әле. Анда җәяү яисә машина белән керү көтелмәгән хәлләргә китергә мөмкин. Шуңа күрә райондашларыбызның сак булуларын, боз өстенә кермәүләрен сорыйбыз дип хәбәр итәләр Гадәттән тыш хәлләр идарәсенең Мөслим бүлекчәсеннән. Иди ко мне, Иваныч! Иди ко мне! Не поддавайся соблазнам, будь осторожен на зимней рыбалке. Район башлыгы Рамил Муллин инициативасы белән октябрь айында күп фатирлы йортлар ишегалды командалар арасында Спартакиада уеннары игълан ителде. Әлеге Спартакиада кысаларында беренче уеннар 13 октябрь көнне үтте һәм ул мини-футбол буенча иде. 3 декабрь көнне командалар кул көрәшендә көч сынашты. Чарадан безнең репортаж. Спорт физик яктан гына түгел, рухи яктан да тәрбияли, ихтыяр көчен ныгыта. Соңгы арада җирлегебездә спортка аеруча зур игътибар бирелә башлады. Инвентарьлар алу, спорт залларын яңарту, спорт мәйданчыклары булдыру, масса күләм чаралар үткәрүдә моның ачык мисалы. Район үзәгендәге күп фатирлы йортлар ишегалды командалары арасында игълан ителгән Спартакиада уеннары беркемне дә битараф калдырмагандыр. Беренчедән, җиңүче команданың ишегалдына куелачак спорт мәйданчыгы кызыктыра. Икенчедән, спорт ярышлары райондашларыбызга буш вакытларын күңелле һәм файдалы үткәрү өчен менә дигән сәбәп. Октябрь аенда мини-футбол буенча узган ярышларда катнашучылар күп иде дип әйтеп булмый. Ә менә 3 декабрьдә гимназия базасында узган кул көрәше ярышларында спорт сөючеләр дә, җанатарлар да шактый җыелган иде. Ярышлар башланыр алдыннан аларның фикерләрен сораштык. Өлкән буын вәкилләре үзләренең яшь чакларын искә төшерде. Менә бик әйбәт кенә Спартакиадалар башланып китте. Бу бик әйбәт спорт уеннары яшьләр өчен дә, алар өчен дә. Аларга безгә ял итәргә бик күңелле. Бу тенденция югалмасын дим. Спорт ул һәр вакытта кирәк әйбер. Спорт булган җирдә тәртип була. Бердән, икенчедән анда уже акыл икенче. Без үскәндә спорт белән үстек. Аллага шөкер, укыганда да файдасы тиде. Мен бердән итмәем спортны. Спорт ул әйбәт, алга бара. Спорт булган җирдә тәртип тә була, уңышлар да була һәм яшәргә дә күңелле. Анда преступность да булмый, бер наркомания да юк анда. И вообще тәртип булачак. Мин спортны уважайтам. Мин үзем спортны бик яратам. Укыганда 13 класста хәтле йөгердем, чаңгы шудым. Ул бик кешегә сау сәламәтлек китерә, бик әйбәт ул. Мин спортны бөтен кешегә дә катнашырга чакырам. Менә мин бүген Пушкин урам буенча кул көрәштерә килдем. Ул һәр кемгә дә кирәк. Спорт ул бу йөгерүенә түгел, кул көрәштерүенә түгел, волейбол уйнарга да, чаңгы шуарга да, велосипедта шуарга да телим. Яшьләр дә бик теләп килгән булып чыкты. Әлеге ишегалды Спартакиадалары чыннан да бик кирәк әйбер дип саныйм. Чөнки инде менә бүген икенче тапкыр шушындый бәйрәмгә җыелдык без. Моны чыннан да бәйрәм дип әйтсәң була. Чөнки чыннан да бөтен мөслим халкы берләшеп, шундый күңелле, матур уеннарда катнашабыз. Әлеге чаралар чыннан да ешрак булсын һәм мөслимләр мондый чараларда күбрәк катнашсын. Менә безнең Спартакиада башланып китте инде. Мөслимдә ул безнең өчен олы бәйрәм. Менә күптән түгел генә футбол ярышы булды. Анда катнашмасак та чыгып
бәйле итеп тордык инде. Менә бүгенге көндә кул көрәше ярышы башланырга тора. Мен анда үзем менә чындырысын гына әйткәндә теләп катнашам инде, потому что ул минем сөйгән спорт түре. Мен үзем Пушкин урамы өчен катнашам инде. Пушкин урамы командасы өчен. Спортчыларга урыннар, әйбәт урыннар, беренче, икенче, өченче урыннар алуын телим. Спорт ярышлары җанатарларсыз булмый. Әлеге бәйгедә аларның да актив булуын, махсус әзерләнеп килүен әйтергә кирәк. Командаларга нәкъ менә алар көч биреп, дәртләндереп торды. Без Тукай урамы өчен балет итәргә килдек. Безгә мондай уеннар бик ошый. Алга таба да шундый уеннар күп булсын. Тукай урамы алга. Менә бу кечкенә малай ярышларның башыннан азагына кадәр биредә булып, спортчылар өчен җан атып торды. Мөгаен ул да спортчы булып үсәр. Кул көрәше буенча гомуми нәтиҗәдә Пушкин урамы командасы беренче урынны алды. Команданың тренеры Илдар Мадьяров. Әлеге команда футбол ярышларында да беренчелекне алган иде. Икенче урынга кооператив урамының Ләззәт кибете ягы командасы чыкты. Аларның тренеры Алмаз Дәүләтшин. Илшат Фазлыев җитәкчелегендәге Вахитов урамы командасы 3нче урынны яулады. 4нче урында Илүсә Исламова җитәкчелегендәге Тукай урамы командасы. 5нчедә кооператив урамының Тугай сәүдә үзәге ягы командасы. Команданың тренеры Рунар Сәхбетдинов. Шулай итеп, бу төр бәйгедән соң командалар исәбенә тагын берникадәр очко өстәлде. Алда әле тагын спортның 8 төре буенча ярышлар булачак. Бу төр уеннар халыкны массовый төстә спортка җәлеп итүгә зур этәргеч булыр дип ышанасы килә. Атна вакыйгалар сәхифәсе кысаларында сезнең игътибарыгызга әзерләгән хәбәрләр шушлар иде. Районда барган вакыйгалар хакында тулырак мәгълүматны сез Мөслим радиосы, Авыллар сельская газетасы һәм матбугат үзәгенең рәсми сайтыннан ала аласыз. Берничә секундтан тапшыруыбызны һава торышы турында фаразлар дәвам итәр. Шуннан соң сез хукук әлифбасының чираттагы чыгарылышын карый алачаксыз. Әлегә менә шулар. Алдагы чорда булачак вакыйгалар хакында киләсе атна вакыйгалар күрсәтер. Хәбәрләр студиясында мин Ләйлә Ялалова эшләдем. Бездән аерылмагыз. Көттіріп кенә килсә дә кыш үзенекен итә. Инде бар дөнья аклыкка төренде. Кар катламының биеклеге уртача 8 см тәшкил итә. Һава температурасы климатик нормадан берникадәр югары. Иртәгә якшәмбе көнне болытлы һава, кар явуы көтелә. Термометр баганасы -3, -5 градус тирәсендә тирбәләчәк. Шунысын да искәртәбез, иртәгә авыр көн. Төшкә кадәр магнит давыллары көчәйгән хәлдә булачак. Алдагы атнада нигездә көньяк җиле өстенлек итәчәк. Атна башында артык суыклар булмаса да, 11 декабрь чәршәмбе көнне төнге температура -12-13, көндезгесе -15 градуска кадәр җитәр кебек. Салкыннар 2 көннән артыкка сузылмаячак дип фаразлый синоптиклар. Пәнҗешәмбедән соң кабат җылытыр кебек. 13 декабрь җомга көнне +1, шимбә көнне 0 градус тирәсе булачак. Интернет челтәреннән алынган мәгълүматларга караганда, киләсе атнада җирлегебездә әнә шундый һава торышы көтелә. Бер уйласаң, урамда салкынмы, буранмы, анысы артык мөһим түгел кебек. Иң мөһиме, өйләребездә җылылык булсын, күңелләребездә һәрчак яз кояшы балкысын. Бер-беребезгә җан җылыбызны бүләк итеп, бәхетле яшик дигән теләктә калабыз. Без бүген хезмәт хакы турында сөйләшербез. Хезмәт хакы ул кешенең башкарган эше өчен түләү дигәнне аңлата. Россия Федерациясының хезмәт кодексында күрсәтелгәнчә, хезмәт хакының структурасын түбәндәге өлешләр билгели. Төп өлеш компенсацион түләүләр, кызыксындыру өлеше. Заставляю себя поесть и иду на работу. Вот этот кабинет и все это практически есть мой дом. А вечера, если бы вы знали, как я боюсь вечеров. Если бы вы знали. Засиживаюсь на работе допоздна, пока вахтер уже не начнет греметь ключами. Хәзерге җәмгыятьтә хезмәт мөнәсәбәтләре хезмәт килешүләре нигезендә корыла.
Эшче яки хезмәткәр эшкә урнашканда үзенең күпме хезмәт хакы алачагы турында хәбәрдар булырга тиеш. Безнең бит инде зарплата айга закон буенча 2 тапкыр түләнелергә тиеш. Если ул вакытында түләнелми икән, аның сроклары бар. Ул приказом работодателя оформляется инде, сроклар куела, яки коллективный договор дип әйтәбез инде, шушы приказда яки договорда хезмәт хакы түләү көннәре определяция ителгән. Если ул көнендә түләнелми икән инде, ул вакытта әлбәттә кеше уже нарушение булып тора, бу нарушение трудовой кодексны бузу дигән сүз. Ай сайын эш бирүче хезмәткәргә хезмәт хакының өлешләре күрсәтелгән расчет кәгазьләре бирергә тиеш. Работодатель расчетный листок дип әйтәбез инде, проще әйткәндә, одновременно акча бирү белән, зарплата бирү белән расчетный листоклар бирергә тиеш. Зарплата бит инде безнең акылаттан гына тормый, төрле выплаталар булырга мөмкин. Булар барысы да күрсәтелергә тиеш. Һәм работник белеп торырга тиеш, аңа күпме зарплата түләнелә, күпме налог тотыла, күпме премия алган, ул әйтергә кирәк. Һәм бу работодательнең обязанности, бу достаточно законның зур требованиясе. Работник бездән сорамый дип әйтәләр, теге расчетный листоктан, хотя безнең программасында куйдык, бездән сорамый дип әйтәләр. Но сорамаган очракта да алар бирергә тиеш. Аларның обязанности, но работник сораса, бердән мишәйт итмәй. Соңгы 10 елда хезмәт хаклары түләү сферасы заманчалаша һәм бу сферада проблемалар күзгә күренеп кими барса да, барысы да алда гөл дип әйтеп булмый әле. Айлар буе хезмәт хакын ала алмыйча тилмерүчләр дә бар. Әйтик, элеккеге Вамин системасында эшләүчеләргә быел аеруча авырга туры килде. Вамин таркалгач, аның урынына Просто Молоко идарәче компаниясе килде. Тик яңа идарәче килүгә карап кына хезмәт хаклары түләү өлкәсендәге вазгыять үзгәрмәде. Прокуратура бу мәсьәләне үз контролена алды. Задолженность шактый күп, миллионнар белән исәпләнелә. Соңгы вакытта без проверканы ноябрь ахырында үткәрдек. Шул тикшерү вакытында 2 агрофирмада һәм ХППда задолженность булуы ачыкланды. Безнең хәзерге вакытта агрофирма Акта, агрофирма Урожайда, аларның генеральный директорлары юк. Генеральный директорлар как единоличные исполнительные органы, алар не существует. Хәзерге вакытта генеральный директорларның полномочияләре бирелгән управляющий компания Просто Молокога. Ул организация безнең Казанда, әйткәнемчә, шушы тикшерүдән соң без инде аларга карата, управляющий компания Просто Молокога карата административ эш кузгаттык. Хәзерге вакытта әле бу эш каралып бетмәгән. Но без аны ахырына хәтлек доведем. Һәм шулай инде прокурорның представлениесе кертелде. Бу представлениедә хезмәт хакын срочно түләргә дигән требование куелган прокурор тарафыннан. Шушы представление бер ай эчендә карала һәм бер ай эчендә уже конкретно закон буенча конкретно эшләр эшләнелергә тиеш, ягъни зарплата түләнелергә тиеш. Әгәр дә инде дальнейшемда зарплата түләнелми икән, бу вакытта уже управляющая компания Просто Молоко кешеләрне карата дисквалификация дип әйтәбез инде. Дисквалификация аңлата берничә ел эчендә конкретный кешеләр төрле должностьларда эшли алмыйлар дигән сүз. Ягъни төрле юридический лицолар белән руководить итә алмыйлар. Эш бирүчеләр хезмәт хакларын соңартып түләгән очракта һәм әҗәтләр барлыкка килгәндә судка мөрәҗәгать итәргә кирәк диләр прокуратурада. Прокуратурага килеп гариза язырга була. Гражданнарга мин әйтер идем, бер үк вакытта безгә обращение була икән, заявление була икән, без аны суд аркылы да сразу можем взыскать. Безнең бит инде ул представление общее, һәрбер кешегә кассация итә, ул общее представление. А если кешенең конкретный обращениесе бар икән, без шул обращение нигезендә закон буенча
кеше интересында мировой судка обращаться ите алабыз, чтобы зарплатаны взыскивать итер өчен судебный приказ дип атала инде ул. Шушы можем потребовать выдачи судебного приказа. Судебный приказ ул безнең основание для принудительного взыскания заработной платы. Но бу мондый эшләнелә ала шул очракта, если кешенең прокурорга заявлениесе бар икән. Безнең җирлек практикасында да судка биреп хезмәт хакларын юллатып алу очраклары бар. Тик алар аз ди Илшат Әнәсович. Онытмаска кирәк, кеше хезмәт хакын вакытында алырга тиеш һәм эш бирүчедән моны таләп итү аның законлы хукукы. Заявлениеләр керә, әмма кеше бик күп обращаться итмәй. Ул заявлениеләр сирәк керә дип әйтер идем мин. Һәм кешеләр сузып җырлыйлар бу эшне. Әгәр дә алар вакытында килсәләр, вакытында обращаться итәләр, әлбәттә бу зарплата тизрәк тә түләнеләчәк һәм уже зарплатаны алу мөмкинлеге дә зураячак. Әгәр дә инде зарплата түләнелмәй, кеше дә обращаться итмәй икән, ул вакытта уже банкротствога барып җитәргә мөмкин. Банкротство процедураларына барган очракта монда уже күпкә сложнырак зарплатаны юллап аласы. Шуңа күрә монда уже конкретный кешеләрдән дә тора. Если ул обращаться итмәй икән, заявление язмый икән, да безгә дә эшлисе авырлаша. Нигә соң кешеләр хезмәт хакларын юллатып алмый дигән сорау туа? Әллә инде кешеләр киләчәктә дә шушы җирлектә эшлисе бар бит әле дип эш бирүчеләрне судка бирергә шикләнә? Әллә инде суд чыгымнары зур булыр дип курка? Тик булар берсе дә нигезле сәбәп түгел ди Илшат Әнәсович. Әгәр дә прокуратурага обращаться иткән очракта, без бит инде кеше интересында үзебез судка обращаться итә алабыз. Бернинди чыгымнар да булмый. Если инде кеше үзе непосредственно судка обращаться итә икән, ул суммасын белә, задолженностьны, справканы прилагать итә, заявлениегә обращаться итә мировой судка, заявление о выдаче судебного приказа дип атала, бу упрощенный порядок безнең гражданское процессуальное законодательство буенча. Монда кешеләр дә чакырылып торылмый судка. Суд представленный документлар нигезендә генә решение чыгарыла. Доказательстволар монда булып, монда документлар тора. Монда госпошлина суммасы зур түгел. Ялгышмасам, ул 2 сум тәшкил итә һәм бу суд чыгымнарын ответчиктан можно взыскивать итәргә. Если суд решениесе кеше файдасына була икән, кеше бу очракта уже үзенең чыгымнарын шушы эш бирүчедән юллап ала. Хезмәт хаклары сферасында тагын бер хукук бозу очрагы булып, соры хезмәт базары, ягъни хезмәт хакларын конвертта бирү тәҗрибәсе саклана. Эш бирүче барлык хезмәт хакын яки аның бер өлешен салымнардан качу максатында законсыз юл белән конвертта түли. Дөрес, бу өлкәдә хәлләр 90нчы еллар ахыры, 2000нчы еллар башындагы кебек үк булмаса да, кайбер эшмәкәрләрдә бу тәҗрибә әле дә кулланыла. Зарплатаны конвертта биргән өчен шулай ук административ җаваплылык карала, ул нарушение трудового законодательства. Моның өчен шулай ук штраф каралган, эшмәкәрләргә 3000 сумнан 5000 сумга хәтлек, организацияләргә күбрәк инде, ул 30 мең сумнан 40 мең сумга хәтлек. Конвертта түләнгән хезмәт хакыннан ике якта зыян күрә, ягъни эш бирүче дә һәм хезмәткәр яки эшче дә. Шулай ук ике якта хукук бузган булып санала. Беренче чиратта хезмәткәрләрнең, эшчеләрнең пенсия фондына взнослары тиешенчә түләнми. Бу чиракта лаеклы пенсия акчасына өмет тотып булмый. Шулай ук кешеләр социаль яктан якланмый. Больничныйларны һәм башка төрле социаль түләүләрне башкару мөмкин булмый. Ләкин моның белән генә бетми. Салымнарны тиешенчә түләмәгән өчен, ягъни салымнардан качкан өчен хезмәткәрнең үзен дә җавапка тартырга мөмкиннәр. Мондый очраклар ачыкланган вакытта безгә гражданнар соңыннан гына киләләр, алар увольняются, әйтәләр, безгә перерасчет кирәк, безгә зарплата булай гына түләнелмәде, менә ведомствода күренеп тора, зарплата МРОТ, то есть минимальный размер оплаты труда размеры хәтлек кенә, то есть ул 4500, 4600 сум тирәсе генә тәшкил итә. Калган зарплатасын ул
конвертта алып жатқан. Һәм әйтәйинде, вот безгә отпускнойны миңа пусть түләсеннәр, с учетом перерасчета, зарплатаны түләсеннәр. Мондай очракларда без әйтәбез, вот син бит нигә хәзер генә килдең, кайчандыр мондай вариант сине бит инде устраивала. Син бит дәүләткә налогларыңны түләмәгәнсең, тиешле түләүләр түләнелмәгән, син түлисе түләүләрне бүтән кеше түләгән дигән сүз. Нигә бүтән кеше үзенең доходларын күрсәтә, бөтен налогны түли, нигә син түләмәскә тиеш аны? Шуңа күрә икегез дә нарушили, бернинди дә перерасчет булмаячак. Без дә моның белән шөгыльләнмәячәкбез. Вот работодательны оштрафуем, әйме, грубо говоря. Син, пожалуйста, разберись бүтән җирдә. Вот шундый позиция безнең. Ну, налогны можно взыскать, если аның доходлары выявляется икән, допустим, ул яшергән бит инде доходларын, шул доходтан доказать итеп, аның 13%-ны, если ул НДФЛ-аймы, аны можно взыскать. Эш бирүчеләргә административ җаваплылык каралган, ягъни штраф. Ләкин штраф түләп кенә котылам димә. Безнең бит инде җинаять җаваплылыгы да бар. Если ул декларациядә, налоговый декларациядә информацияны дөрес отражать итми икән, ул аны налогооблагаемая базаны кичерәйтеп күрсәтә икән, әйме, доходларын күрсәтми икән, ялган декларация бирә, бу вакытта әлбәттә уже җинаять җаваплылыгы, иң куркыныч җаваплылык наступает. Һәм если кеше гаепле дип табыла икән, уже шушы ущербны дәүләткә причиняться ителгән ущерб одновременно взыскивается. Димәк, закон бузган өчен җаваплылыктан качу мөмкин түгел. Иртәме, соңмы барысы да өскә чыга. Кеше беренче чиратта үз хезмәтен намус белән башкарырга тиеш. Шуның өчен ул лаеклы хезмәт хакы таләп итәргә хокуклы. Инде бу хокуклар үтәлми икән, закон сагында торучылар тиешле инстанцияларга мөрәҗәгать итәргә чакыра. Сез хукук алифбасының чираттагы чыгарылышын карадыгыз. Бу өлкәдә үзегезне кызыксындырган сорауларыгызны матбугат үзәгенә юллагыз. Район сулышы, Авыл тормышы, бүгенге вәзгыять, экология, юридик мәсьәләләр, Авыл хуҗалыгы һәм башка актуаль проблемалар. барысы да бергә җитте. Авыл утлары. Син язылдыңмы әле? Мебель кибете төрле төрдәге җиһаз тәкъдим итә. Киң ассортиментта кулай бәядән кухня, йокы, балалар бүлмәләре өчен гарнитурлар, шкаф-комодлар, өстәл тумбалар, рассрочкага алу мөмкинлеге бар. Җиһазны Альфа-банк, Русский стандарт, Home кредит һәм ОТП банк аша кредитка алырга була. Кибеттә булган җиһазны көнендә илтәбез. Заказ буенча мебель 3-4 көн эчендә кайта. Заказ буенча үлчәм алу бушка, җиһазны җыю мөмкинлеге бар. Мебель кибетләре элеккеге базар территориясендә һәм Магнит кибетенең 2нче катында урнашкан. Мебель кибетләренә рәхим итегез. Өегезгә җиһаз кирәкме? Төп таләп сыйфатлы һәм арзан булсын. Индивидуаль җиһаз кибете сезнең өчен эшли. Корпуслы мебель, компьютер стәлләре, кухня гарнитурлары, шкаф-купелар, комод тумбалар, кибетләргә витриналар. Күңелегез теләгән җиһазны заказ белән эшләтә аласыз. Дизайнер ярдәме белән сез теләгән үлчәмдә сыйфатлы җиһазлар. Мөслим эчендә китерү бушлай. Өстәмә түләү хисабына мебельне җыю мөмкинлеге бар. Без яңа урынга күчендек. Кибет сельхозхимия ишек алдында урнашкан. Эш вакыты иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр, шимбә кичке 4-гә кадәр эшлибез. 94-нче һөнәр училищесы машина йөртү хокукын алырга укучылар җыя. Уку вакыты Е категориясенә ай ярым һәм калган категорияләргә 2 ай. Исегездә тотыгыз. 94-нче һөнәр училищесы машина йөртергә өйрәтүче 18 уку йорты арасында 4-нче урында. Без чын профессионаллар әзерлибез. Ремонт ясыйбыз. Ремонт өчен материалны Рахмановадан алабыз.
Идәнгә линолеум җәябез. Абыйлар да строймаркетта бар. Строймаркетка килегез. Римма Рахманованың строймаркет кибетендә күпләп сату бәясеннән тышкы һәм бүлмә ара ишекләре, заманча люстралар, киң ассортиментта абойлар, линолеум, ковролин һәм келәмнәр. Бөтен төзелеш материаллары бер кибеттә. Адресыбыз Яшьләр урамы 7-А йорт. Безнең өстенлегебез бөтен товарның сатуда булуында. Киң ассортиментта замана техникасы, мультиваркалар, сок чыгаргычлар, ит тарткычлар, радарлар барысы да бер кибеттә. Даими клиентларга товарның бәясенә карап ташламалар ясалган. Шулай ук кибеттә булмаган товарны заказга бирү мөмкинлеге бар. Эш вакыты 8-дән кичке 5-ка кадәр, төшке ялсыз һәм ял көннәрсез. Килегез, шәхси эшмәкәр Гайфиеваның кибете Феникс сәүдә үзәгендә 1-нче катта урнашкан. Без сезгә улай бәядән югары сыйфатлы товар тәкъдим итәбез. Мөслимдә яңа базар. Яшьләр урамындагы муллык базары киң ассортиментта азык-төлек, кием-салым, көнкүреш кирәк-яраклары, җиһаз, келәмнәр тәкъдим итә. Базар дүшәмбедән кала көн саен 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Исем-җисемгә туры килә. Изобилия, муллык базары. Янәшәдәге рай сәүдә үзәге оҗмахка тиң. Һәркемнең зәвыгына туры килердәй кием-салым, элиталы костюмнар, йомшак мебель, уенчыклар, кил һәм сайла. Шунда ук чәч-тараш, адвокат хезмәте күрсәтелә. Рай сәүдә үзәге 9-дан кичке 6-га кадәр ялсыз эшли. Килегез, бәя бирегез. Йорт салуның бүген бер авырлыгы да юк. Чөнки зур төзелеш материаллары кибете фундаменттан башлап түбәгә кадәр кирәкле бөтен төр товарларны тәкъдим итә. Зур йорт салыр өчен зур сайлап алу мөмкинлеге булган зур кибете кулланучыларга товарлар буенча тиешле консультация да бирә. Иң мөһиме төзелеш материаллары җитештерү бәясеннән сатыла. Зур кибете элеккеге агропромхимия ишек алдында ашлык кабул итү предприятиесе белән янәшә урнашкан. Җирдә кеше барлыкка килә алсын өчен озак вакыт кирәк булды. Бүген без бик акрынлап, ләкин интенсив төстә үзебезнең ялгыш адымыбыз аркасында шартлап ябылачак капкын куябыз төсле. Озак вакытлар без үзебезне табигатьнең хуҗасы итеп тойдык. Төньяк Боз океанын телгәләдек, мәңгелек бозны реттек. Елгалар агышын кире бардык, сазлыкларны киптердек, әрәмәләрне юкка чыгардык. Нәтиҗә шул. Галәм киңлекләрен иңләүче бәләкәй генә яшел шарда бүген кеше эшчәнлегенең кара тамгасы калмаган урын табу кыен. Без утырган ботак менә-менә сынып төшәргә тора. Быел без табигатьтән күпме алынган, шул кадәр кире кайтарырга дигән принципның гамәлгә ашуын, бай һәм сәламәт флорасы, фаунасы булган планетаны күрергә өметләнәбез. Моның өчен безгә кулга-кул тотынып эшләргә кирәк. Мөслим районы халкы, кадерле тамашачылар. Дөньяның төрле почмакларында туган илен сагынып, җирсеп яшәүче милләттәшләребезне берләштергән, татар халкының гимнына әйләнгән Сарман җыры туган, җырлы, моңлы төбәктән һәм тырыш, хезмәт сөючән халкыннан сезгә кайнар сәламнар алып килдек. Бер күрешү үзе бер гомер дип әйтүләре дөрестер ул. Очрашулар, күрешүләр җыр моңсыз буламысың инде ул. Без бүген сезгә танылган җырчыларыбыз Илһам Шакиров, Зөһрә Шәрифуллина, Зөһрә Сәхәбиева, Гөлдәния Хәйруллина салган моңлы, якты сукмаклардан атлап килүче районыбызның яшь сәләтле җырчыларын, биючеләрен алып килдек. Безнең сарман моңнарына күңелеп, рәхәтләнеп, ял итеп алыйк дуслар. Күпрек пешкән тәмле чәкчәк пешерәләр сарман ягында. Бу чәкчәкне ихлас хөрмәт белән чыгарабыз сезнең каршыга.
qonaqlar Sormoq yerində o'sgan o'shdan pishirilgan xalqimizning milliy rizqi shak-shakdan og'iz itigiz. Dunyolarimiz tinch, tog'inlarimiz turinde har vaqt ikmak bo'lsin. Sahnada rayonimizning yosh umidli shirshisi, yulduz chig'imiz Ruzila Badrdinova qarshi olamiz. Yarata
Kayda bitsinne jırğa kölgen, balbaylarda maqtab süylegen. Berkemede yok seni öttermegen, berkemede yok seni sevmegen. Yıldırım kaderler, yamrar avdeler, oh demleyim, bigrak demle berreng. Yıldırım kaderler, yamrar avdeler, oh demleyim, bigrakler deydi, bigrak demle berreng. Жырлап гомер иткән, җырлап иген иткән, сарман ягы элек-электән. Алтын башаклы киң басулары, җир катламындагы кара алтыны белән дан тоткан искиткеч гүзәл һәм бай табигатьле сарманыбыз. Иң мөһиме, ул үзенең хезмәт сөючән, талантлы халкы белән бай. Игенчеләр, нефтчеләр, төзүчеләр нәтиҗәле һәм намуслы хезмәт куялар, күңелле итеп ял итәләр. Районыбыз төзекләндерелә, яңа йортлар төзелә, урамнар матурлана. Сарманлыларның оптимизмы чынбарлыкка нигезләнгән. Нефть табыла, авыл хуҗалыгы үсә. Булар әлбәттә максатчыл һәм фидакар хезмәт нәтиҗәсе. Концертыбызны дәвам итәбез. Сезнең каршыда яшьлек бию ансамбле «Тылсымлы Курай».
Безнең җирнең мәңге бетмәс, ымсындырган сере бар. Серле дөньяларда матур итеп, рәхәт итеп яшик дигән теләктә концертыбызны дәвам итәбез. Сезнең каршыда яшьлек кызлар вокаль ансамбле Туган як кичләре. Гөлшат Зайнашева сүзләре, Александр Ключарев көе. Рәхмәт, Эльвира. Yes,
Яшьлек егетләр вокаль ансамбле. Яшел бизек, güzel сарманым, таулар итәгенә урнашкан, исеменә гасырларны үтеп, шул тарихка кереп урнашкан. Бездә кызлар һаман сөлге чигә, баян моңы тормый тукталып, миләшләр дә бал гына бит бездә, баланнарың телне йотарлык. Кай төбәктә генә яшәсәк тә, тумышыбыз белән сарманнан, мул чишмәләр типкән төбәктән без, җырлы яктан, моңлы сарманнан. Сәхнәдә Юлдаш триосы, бер генә минутка. Yo
Район сулышы, Авыл тормышы, бүгенге вәзгыять, экология, юридик мәсьәләләр, авыл хуҗалыгы һәм башка актуаль проблемалар. барысы да бергә җитте. Авыл утлары. Ә син язылдыңмы әле? Доммебель кибете төрле төрдәге җиһаз тәкъдим итә. Киң ассортиментта кулай бәядән кухня, йокы, балалар бүлмәләре өчен гарнитурлар, шкаф-комодлар, өстәл тумбалар, рассрочкага алу мөмкинлеге бар. Җиһазны Альфа-банк, Русский стандарт, Home кредит һәм ОТП банк аша кредитка алырга була. Кибеттә булган җиһазны көнендә илтәбез. Заказ буенча мебель 3-4 көн эчендә кайта. Заказ буенча үлчәм алу бушка, җиһазны җыю мөмкинлеге бар. Доммебель кибетләре элеккеге базар территориясендә һәм Магнит кибетенең 2нче катында урнашкан. Доммебель кибетләренә рәхим итегез. Җирдә кеше барлыкка килә алсын өчен озак вакыт кирәк булды. Бүген без бик акрынлап, ләкин интенсив төстә үзебезнең ялгыш адымыбыз аркасында шартлап ябылачак капкын куябыз төсле. Озак вакытлар без үзебезне табигатьнең хуҗасы итеп тойдык. Төньяк Боз океанын телгәләдек, мәңгелек бозны реттек. Елгалар агышын кире бардык, сазлыкларны киптердек, әрәмәләрне юкка чыгардык. Нәтиҗә шул. Галәм киңлекләрен иңләүче бәләкәй генә яшел шарда бүген кеше эшчәнлегенең кара тамгасы калмаган урын табу кыен. Без утырган ботак менә-менә сынып төшәргә тора. Быел без табигатьтән күпме алынган, шул кадәр кире кайтарырга дигән принципның гамәлгә ашуын, бай һәм сәламәт флорасы, фаунасы булган планетаны күрергә өметләнәбез. Моның өчен безгә кулга-кул тотынып эшләргә кирәк. Бикмәш авылында яшәүче Басырова Рәшидә Хәмид кызы югалды. Рәшидә ханым 1958 елга, ул өенә 2013 елның 4 октябрендә чыгып китә һәм шуннан бирле аны күрүче юк. Басырова Рәшидә Хәмид кызын күрүчеләр, аның кайдалыгы турында белүчеләр булса, түбәндәге номерларга хәбәр итсәгез иде, яки 02 телефонына шалтырата аласыз. Гражданка Рәшидә Басырованы эзләүдә һәм табуда ярдәм итүчеләрне бүләк көтә.